Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез тотарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең тормышында булган мөһим вакыйгаларны яктыртабыз. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Исламия Мәхмүтова. Менә безнеңчә Ходай шулай менә Исламия син менә болай буласың дип. Менә син театр йолдызы булачаксың дип. Нәрсә Аллаһ Тәгалә аны моңайына үткән инде. Яңа Муса авылы үткәне һәм бүгенгесе. Халкыбыз инде безнең мал туар тотып, кышкыр, үрчетеп, умартачылык белән шөгыльләнеп көннәрен күрәләр. Авыл горурлыгы каһарманнар. Безнең әти кинога йөрмәйдер. Сугыш турында карамайдыр. Яратмайдыр. Имашевларның музей утары үз ишекләрен ачты. Иң беренче ачтым мин музейны Казаннан кунаклар килгәндә. Кыр козлары артыннан җырын аның кебек башкаручы булмас. Ул артист булыр өчен яратылган. Ясминә, Кыйтымбикә, Кураш ана кебек тирән образларны аңа гына хас төгәллек белән халыкчан итеп тудыра ул. Сүзебез Россиянең ат казанган Татарстан Республикасының халык артисты Исламия Мәхмүтова турында. Мәктәпне тәмамлауга ук һөнәри белеме булмаса да, 19 яшьлек шибәр, моңлы тавышлы кызны театрга эшкә алалар. Шул вакыттан ярты гасырдан артык гомерен иҗатка багышлый. Бу көннәрдә артист, режиссер, драматург, киң кырлы талант иясе каберенә таш куйдылар. Шәхесләр сәхифәсендә Исламия Мәхмүтова. Мин горурланам нәрсә белән. Менә авылларга да барабыз да бит инде уйнарга әле күптән түгел генә. Мин килеп чыккач та иң беренче сүземне әйткәнче кул чабалар. Ул бит инде бер уйласаң шатлык, рәхәт. Музыкаль гаиләдә дөньяга килгән ул. Әнисе бәйетләр сөйләгән, әтисе җырга, сүзгә оста була. Театрны бала чагыннан яраткан. Тик артист булганчы мәктәп тәмамлагач 1 ел балалар укытып йөргән әле. Бер вакыт Әлки авылына күчмә театр килә. Исламия Мәхмүтованың исә бик тә спектакль карыйсы килгән. Буларны эштән җибәрмиләр икән, нәрсә сәгать 10-да гына бетә эшебез дигәннәр. Комбайн белән барган вакытта һәм әни каяндыр таш табып, шушыны нәрсәгә ураганда шүпрәк белән нәрсә астына куйган комбайн астына. Теге комбайн булай да барган вакытта тегене алган да теге комбайн ватылган. Бушый бит инде, бушагач теге җигер барып кергән нәрсәгә кырас күчмә театр килгән булган түбәнлеккә спектакль куярга. 19 яшендә инде Казанга килә, күчмә театр бинасына керә дә артист буласым килә, алыгыз мине дип барысын да аякка бастыра. Җырлап, биеп күрсәтә, кызның сәләтен күреп эшкә алганнар. Аны Ходай шулай яраткан. Менә безнеңчә Ходай шулай менә Исламия син менә болай буласың дип. Менә син театр йолдызы булачаксың дип, нәрсә яралган әйе. Аны моңайына үткән инде. Кайсы гына җиргә барсак та, нинди генә гастрольгә чыксак та, Исламия апаны алып килегез, Исламия апа белән бергә килегез, аның спектаклен алып килегез, менә шулай дип торалар халык. Аны күрер өчен генә булса да киләләр. Ул шул боевой хатын бит инде ул. Ләкин сәхнәдә уйнаган вакытта теге мин моны уйламыйм, мин моны андай әйбер сөйгү аның. Үзен бер вакытта да өстен куеп йөрмәде. Аның кәефсез булганы, борынын салындырганы юк иде диләр. Ул гомумән бер кайчан да зарланмый. Хәтта күчмә театрда эшләгәндә, юл газаплары күргәндә дә. Ул бер вакытта да менә чын кирәк белән әйтәм, чөнкелеккә бирелмидер ул. Бер елны гастрольдә йөрибез, күпчәгебезгә ни керде. Шундай шатлады инде. Пичрак мамал шагында йөрибез. 8 сәгать утырдык. Ник ихитмәсән ирләр характеры анда. Отта йөрергә яраткан, шүкеш, пышкы кебек кораллар белән рәхәтләнеп эшләгән. Ирләр хезмәте дип тормаган. Инде уйлаганын ахырга кадәр җиткерә торган гадәте була һәм башкалардан да шуны таләп иткән. Менә бу әйберне эшләргә кирәк кызым, дигәч, ярар эшләрмен дидем инде мин. Менә хәзер мин әйттемме, менә бар да эшлә кызым. Тормыш сөйрәп алып бара торган хатын иде инде ул.
Гырур була, режиссер сыйфатында беренче тапкыр спектакль куюы да хылкы белән бәйле. Менә шулай дип Дамир Сиражиевка әйткән дә Сиражиев алган да пьесаны мә үзең куйды дигән дә. Данил Салиховның яшьлек хатам йөрәк ярам әсәре була ул. Аннан Илдар Юзеевның Резидәкәй, Рәдиф Сәгъдинең Сынган беләзек һәм башка әсәрләр куя. Үзе дә пьесалар яза. Мәхәббәт чишмәсе күрәсе килгән иде, син бит минем бер генәм. Алар барысы да гадилеге, тормышчан булулары белән аерылып тора. Мәхәббәт чишмәсен куя башлаган вакытта, наивный индийский фильм шикелле дигәч, менә күрерсез әле, менә ничек булган дип. Без ул мәхәббәт чишмәсен премьера булып уйнаганнан, әймен без премьерадан алып 20 спектакльне аншлагка уйнадык. Спектакльләр куйганда мизансценалар белән мавыкмый, аңа аларның мәгънәле булуы, артистның нәрсә әйтергә теләве, характеры мөһим. Кызлары Лилия һәм Ләйсән әти-әниләренең юлын дәвам итә. Ул бөтен халыкка гына ул теге Исламия Махмутова, Халил Махмутов теге менә йолдызлар. Безнең өчен алар гади әти белән әни. Истә калды ул минем ул матур бәйле иде. Аннан соң мин әнинең алма пирогларын ярата идем. Әни пирог менә шул истә калды инде пироглар пешерә иде менә. Гомрен театрга багышлаган, бәхетен дә шунда тапкан. Татарстанның халык артисты Халил Мәхмүтов күчмә театрга училище тәмамлап килә. Исламия Мәхмүтова инде ул вакытта 3 ел эшләгән була. Спектакльдә партнер итеп куялар. 2 айдан өйләнешәләр дә. Әнигә безнең кабыны баларга кирәк тә, сүнә дә аннан соң әтик как ни в чем не бывало килә иде. Исламия, шәй эчәсеңме? Дип сорый торган иде. Әни, яса. Җавап бирә. Бик туры киләләр. Әлмә соңгы вакытта теге әни авырган вакытта әти турында ничектер сүз китте дә инде. Әни сагынып алды инде әтине. Шунда, балалар, атагыз минем өчен туган булгандыр инде ул дип шайтып куйды инде. Шулай язгандыр күрәмсең, без аны гөрләп 75 яшын үткәрдек, спектакльләр куйдык. Икенче кат син бит минем бер генәмне чыгардык. Дөнья шундый нәрсә, менә кем уйлаган 76 яшенә әни менә үлерде инде, бер кеше дә күз алдына китермәде әлбәттә. Әйтеп бетергесез, алар үз балаларына караганда да кадерләделәр мине. Мин бер вакытта да 7 ел торып, ни кенә бер ярамый, нитми дигән сүзне ишеткәнем булмады. Мен дусларымны алып кайттым. Алар шул хәтле кил күңелле иде алар. Үз кулларыбызда үлсә дә, үз кочакларыбызда без аны һаман исән кебек булмыйм. Мин үземә кәләшне шушы гаиләдән барып алдым. Исламия Махмутовадан сорап алдым мин рөхсәтне. Менә шушы көннән башлап мин Исламия Махмутованың шат күңелле булуына сокланып яшәдем. Без кайда гына булсак та бергә аралашканда гел уен килке шат гыр килеп яшәү. Ул тамашачысын яратты, халыкны яратты. Яңгыр кыйып яуса да каберенә таш куйган көнне Исламия Мәхмүтованың туганнары, театр әһелләре, якташлары күпләп килгән иде. Без һәр вакытта да аның театр сәхнәсендә барган уңышларына сакланып һәм әлкиләрчә горурланып яшәдек. Безнең әлки ягында наным дип сөйләшәләр. Без аның өчен наным, ул безнең өчен бик тә якын Исламия апабыз булып калды. Гомере буе чәчәкләргә мөкибән була ул. Аларны бакчасында яратып үстергән, яраткан тамашачысыннан кылач-кылач чәчәк алган. Кабер ташында алар бизи. Артында үз кулы белән язылган сүзләр. Кыр казлары артыннан. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Үз авылларына гашыйгалар, чөнки табигате матур, бай, серле һәм төрле. Таулар арасында урнашкан Яңа Муса авылына 18 гасырда хәзерге Башкортстан, соңрак Пенза губерниясе татарлары нигез сала. Борынгы бабаларының гореф-гадәтләрен саклаучы милләттәшләребез белемгә, ислам диненә, хезмәткә тугры булып яши. Шарлык районында урнашкан татар авылының үткәне һәм бүгенгесе хакында Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Яңа Муса авылы Шарлык районында урнашкан 7 татар авылының иң зурысы.
Нет елгасы башындагы яр буйларына беренче булып 18-нче гасыр ахырында хәзерге Башкортстан җирләреннән татарлар килеп урнаша. Авыл атамасы да җитәкчеләре Муса исеме белән бәйле. 1840 елларда Николай I-ның җир реформасын үткәрү нәтиҗәсендә крестьяннар буш җирләргә күчерелә. Шул сәбәпле Пенза губерниясе татарларының бер төркеме яшәү урыны өчен Муса авылы каршындагы ярның икенче ягын сөйли. Һәм аны Яңа Муса дип атай башлыйлар. Соңарак авыллар берләшә. Авылдашлары якташларының кылган гамәлләрен хәтерендә генә истәлек итеп сакламый, эшләрен дәвам итә. Безнең Яңа Муса авыл җирлегендә 3 авыл урнашкан. Үрнәк авылы, Яңа Муса авылы һәм Николаевка авылы. Бу авылларда 1150 кеше яши. Шуның 982-се татар милләтеннән. Авылыбызда урта мәктәбебез бар. Анда быелгысы елны 60 бала белем ала. 8 фермер хуҗалыгыбыз бар. Анда безнең 58 авыл кешесе үзләренең кешеләрен куялар. Фермер хуҗалыклары 7000 гектарлык пай җирләрен халкыбыздан арендага алып, игенчелек белән шөгыльләнәләр. Калган халкыбыз инде безнең мал туар тотып, кышкыр үрчетеп, умартачылык белән шөгыльләнеп көннәрен күрәләр. Хатыннарыбыз да тик тормый, электән калган безнең мамык эшләрен эшләп, паутинка бәйлеләр, шәл бәйлеләр. Авыл җирлеге Оренбур өлкәсендәге программаларда катнаша. Бу комплексное развитие сельских территорий дигән народный бюджетирование. Шул программаларда алдан әйткән фермерларыбыз, эшмәкәрләребез һәрбер йорт читтә калмыйча үзләренең өлешләрен кертәләр. Бу программалар буенча без 2 ел эчендә 1300 метрлык асфальт салдырылды. Алдагы 22нче елны 1100 метр асфальт төзекләндерелергә һәм детский площадка яңартылырга күздә тотыла. Заманча таләпләр белән яңа фельдшер-акушерлык пункты да төзелә. Безнең фельдшер-акушерский пункт элекке шушы иске бинада урнашкан иде. Әле 2016 елны безгә федераль программа буенча эшләнде. Инкыйлабка кадәр 6 мәчетле авыл Совет чорында гыйбадәтханәсез яши. Ә бүгенгесе 21 еллык халык кеше һәм эшмәкәрләр ярдәме белән төзелә. Хәзер инде манарадан 5 вакыт азан яңгырап тора. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Фәрит Зарипов мәчеткә ачылганнан бирле йөри башлый. Соңгы 10 елда ул имам вазифасын башкара. Төбәктә дин әһелләренә белем бирүче бердән-бер лицензиялы уку йорты Хәсәния мәдрәсәсе тәмамлаган Фәрит хәзрәт укыта. Ислам динендә белем алган кеше аны үзе дә башкаларга бирергә тиеш дип саный ул. 1 октябрьдән укулар башлана инде. Бабайлар, әбиләр, күп кеше булмаса да, әстелек белән генә булса да укырга җыенабыз инде. Яңа Мусалларның борынгы бабалары авылга нигез салса, авылның легендар шәхесе колхоз җитәкчесе Камил Бикмурзин авылда азык-төлекне җитештерү цехларын шул дәрәҗәгә күтәрә. Авыл халкының ялгыз утрауда утырып калган хәлендә дә үз-үзен тәэмин итерлек мөмкинлеге була. Шәшәккә күмелгән йортта хәзер Камил Бикмурзинның хатыны Нурия апа берүзе яши. 32 ел әлеге авыл хуҗалыгы белән идарә итеп, күп санлы орден, медальләргә лаек булучы Камил абый белән Нурия апа бергә 43 ел гомер итәләр. Камил Бикмурзин авыл хуҗалыгы белән идарә итсә, Нурия апай мәктәптә физика фәнен укыта. Бу гаилә чын мәгънәдә барысы өчен дә үрнәк була. Бик яхшы халыклы кеше иде ул. Андыйлар алай сирәк булалар алар. Ул үзе бик булган, бик тырыш, максатына ирешә торган, максатын үтәр өчен любой авырлыкларга да риза. Авыр сүз белән сөйләшү булмады. Андый семьялар бар микән дип мин уйлап утырам әле. Үрнәк гаиләдә 3 бала үсә, барысы да югары белемле. Беренче кызларыннан башка, икенче кызлары белән уллары Оренбур өлкәсендә яши. Зур кызым Москвада русский язык литература укыта гимназияда бик булган. Кулнан бөтен нәрсәдә килә, әтисенә ошаган. Берсенә берсе шул кадәр ярдәмче. Минем беренче укытучым Нурия апай булды. Ул мине бөтен укытучылык серләренә өйрәтүче. Авылның төзеклеге, өлкәдә беренчеләрдән булып салага газ кертүе, яшеллеккә күмелгән урамнары өчен авылдашлары Камил Бикмурзинга рәхмәтле.
күрше республикаларга чыгып, каяндыр матурлыкны күрә белеп, матурлыкны ытып кайта белеп, Муса авылын алып кайтып, менә шулай эшләргә диеп, агачлар ташытып, авылыбызны тезетүче, матурландыручы Камил абый. Ул үзе кечкенә генә иде, авыл тезене беткәч кенә, Камил абый мәрхүм үзенә ис алырга җыенды. Яңа Муса авылы тарихы һәм халкы турындагы сөйләүләр дәвамлы булыр. Оренбур өлкәсенең Яңа Муса авылыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Авыл горурлыгы каһарманнар. Безнең әти кинога йөрмәйдер. Сугыш турында карамайдыр. Яратмайдыр. Имашевларның музей утары үз ишекләрен ачты. Иң беренче ачтым мин музейны Казаннан кунаклар килгәндә. Авыл горурлыгы каһарманнар. Бөек Ватан сугышында катнашып зур батырлык кылган татарлар саны әйтеп бетергесез зур. Башкортстанның Шакмагыш районы Иске Пычкак авылы халкы да якташлары белән горурланып яши. Герой, хәрби дан ордены кавалеры Шәйхелислам Салихов белән дан тоталар. Балачактан ук разведчик булырга хыяланган каһарманның тормышы турында хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова тыңлап кайтты. Шакмагыш районы Иске Пычкак авылы ил тарихында үз-үзен калдыручы шәхесе белән билгеле. Биредә Бөек Ватан сугышы герое хәрби дан ордены кавалеры Шәйхелислам Салихов туып үскән. 1936 елны авылда бригадир булып эшләүче егет армия сафларына алына. Хәсән күле янында шулай ук финнарга каршы сугышларда катнаша. Бөек Ватан сугышы башлану белән милләттәшебез разведчиклар дивизиясенә эләгә. Үзәк фронт. Шәйхелислам Салиховка дошман тылына үтергә, аның оборонасын өйрәнергә һәм тел алып кайтырга дигән йөкләмә бирелә. Немецлар янына якынлаша башлагач, совет разведчиги белән көтмәгән хәл туа. Шул барган вакытта немец тавышлары ишетәмен гөрт. Туктале бу тавышлар якын килә бит. Дип әйтеп, бер чокырга төшсәм, немецларның уртасына төштем. Шатланып киттеләр, инде тел алдык дип әйтеп, мине дә гөверт алып киттеләр. Суны да үтәргә кирәк ди. Суны үткән вакытта әкрен артка барамын ди. Немецлар алга китә, мин арткарак каламын ди. Бер ярны булай итеп үткән вакытта ди 8 немец булган. 6сы ди үтеп китте ди. Берсе ди алдан бара, берсе арттан бара ди. Тегеләре ди күренмәй ди. Шул вакытта ди Катюшаны җырлап җибәрделәр безнекеләр ди. Ярның тиягында. Немецлар яттылар суга. Шул ятуга ди мин ди берсенең ди артта торган ди прикладын мылтыгын ди тартып талдым, башына салдым да ди. Алдагысының ди авызына ди шүпне тыктым ди судан алып ди. Батырның кызы Флүрә Салихова әтисе турында истәлекләрне күз карасыдай кадерләп саклый. Шәйхелислам Салиховның исеме Латвияның Вильнюс шәһәрендә мәктәп һәм урамга бирелгән. Шулай ук милләттәшебезнең бюсты аның туган авылында куелган. Кызганыч моментлардан Бөек Ватан сугышы героеның орден һәм медальләрен бары тик фотосурәттә генә күреп була. Җиңү бәйрәменә багышланган бер чарада Шакмагыш районы музее хезмәткәрләре геройның орденнары һәм медальләрен сорап тора. Менә кеше сеңелем Юмашта яшәй. Алар барганнар да сораганнар. Без әтебезнең ниләрен, орденнарын үзебезгә истәлеккә алырга килгән идек. Менә 3 көннән 4 көннән бәйрәм була, шул бәйрәмнән соң килерсез дигәннәр. Шул бәйрәмнән соң шундук бардылар. Ушы орден медальләр юк. Шулай килеп чыккан инде, урлаганнар юк кына. Юллаушы фәлән булмады. Менә шулай итеп орден медальләр юкка чыкты. Иске Пычкак авылы үзәгендә меценатлар ярдәме белән Батырның бюсты ачылган. Клуб алдында кечкенә парк барлыкка килгән. Бүген авылда 300-гә якын кеше яши. Халык актив тормыш алып барырга тырыша. Балалар һәм хатын-кызлар кул эшләре белән шөгыльләнә. Клубта күргәзмәләр оештырыла. Безнең инде клубка иң күбе әле шушы бәләкәй генә авылыбыз булса да, Иске Пычкак дигән авылда инде клубка күп кеше йөри. Безгә инде артистлар ерактан да киләләр. Менә Татариядан Ренат Рахматуллин килде. Еллар узып, хәтер җуела барса да, тыныч тормыш, аяз күк бүләк итүчеләргә рәхмәт көче сүрелми. Иске Пычкак авылы халкы аны киләчәк буынга да җиткерергә тырыша.
Башкортстанның Чакмагыш районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар. Төмән өлкәсе Чечкин авылында Имашевларның музей утары ишекләрен ачты. Фәймә Шәрәпова үзенчәлекле тарихлы туган нигезенә яңа сулыш өрдермәкче. Якташлар идеяны хуплап, авыл буенча тарихи ядкәрләр, музейда урын алган тарихи экспонатлар җыярга булышты. Бүген Фәймә ханым үз нәселенең генә түгел, бөтен авылның тарихын барлап чыгып, халык игътибарына тәкъдим итү идеясе белән янып яши. Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Вайга 130 еллап. Ул өйне төзегән минең прапрадедушкам Шарафуддин. Имашевлар яшәгән 2 катлы йорт мәчет янына урнашкан. Гаиләнең бер улы Хафиз Имашев мәчеттә имам була. Бу революцияга кадәр. Аннан соң аларны кулак дип гаеплиләр, тик йортларын тартып алмыйлар. Шулай итеп, ул Шамил Имашев исеменә языла. Нәкъ менә ул йортның 2нче катын Заречный урамына күчерә. Мин бойда туып үскән. Фәймә Шәрәпова ата-бабалары йортыннан урам аша гына яши. Йорт бушап калгач, ул аңа 2нче сулыш бирергә була. Музей ясый. Хәзер инде буш вакытларында кунаклар каршылый. Ишек алды аның бала чагындагы кебек. Хуҗасы әле генә эш коралларын калдырып каядыр чыккан кебек кенә. Аларның барысы да имзаланган. Фитил дип айтылган. Әүвәл ясаганнар, үсләре ясаганнар фитилне, үсләре бәйләгән. Муел агачтан менә бу кольцосын ясаганнар. Әлеге чәчәкләрне хуҗабикә күңел өчен утырта. Бакчадагы җиләк-җимешләр зур хезмәт нәтиҗәсе. Йортның элеккеге торышы үзгәрмәгән диярлек. Фәймә ханым кунакларга элек ничек яшәгәннәре хакында сөйли. Бүлмәдә чәй эчкән, кунаклар чәй эчергән, ошо самовардан, бу безнең самовар родительләрнең. Монда әти-әнисе кигән киемнәре, көндәлек тормышта кулланган җиһазлары. Бу комната йоклай торган комната булган. Монда урынсак булган, монда йоклаганнар. Әтиемнеңки костюмы. Минең әтием участник войны булган. Әлеге йортның хуҗасы Шамил Имашевны 1942 елны колхозга бригадир итеп сайлыйлар. Ә инде 43 елны 18 яшендә армияга алганнар. Армияда алтта младший командирга укыган, аннары раненый булган, после ранения аннары управляющий итеп утысканнар, управляющий булып ул гомер буе эшләде, пенсияга и наградалар бирделәр за доблестный труд 2 рәт. Әлеге стендта Фәймә ханым әтисе турында җиткерә. Имашевлар һәм башка гаиләләрнең шәҗәрәсен булдырган. Монда тарих фактларда гына түгел, әнисенең кул җылысын синдергән иҗат эшләрендә дә. Менә бу ошо силтәрне ул сиккән, менә антагы силтәрне, менә бу силтәрне дә ул сиккән, үзе сиккән. Әлеге балалайкада хуҗабикә балаларына уйнаган, билгеле йортта урнашкан барлык җиһазлар да Имашевларныкы түгел. Музей барлыкка килүгә бөтен халык әйберләр ташый башлый. Авыл клубындагы музей экспонатларын да шушында күчерәләр. Шулай итеп, әлеге музей бер нәселнеке генә түгел, Тархан авылыныкы булып чыга. Фәймә ханым киләчәктә табибларга багышланган стенд та булдырырга уйлый. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әгәр дә сездә дә татарлар тормышына бәйле булган яңалыкларыгыз булса, безгә җибәрегез. Исән сау булыгыз.